Alhamdulillahi ihtajaba fi jalalihi fala tudrikuhu al-absar. السميع الذي يسمع دبيب النملة سوداء صخرة السماء من الأحجار العليم الذي يعلم تسبيح الختان في ظلمات البحار الحكيم الذي يسبل على الوساط ويستر عليه جميع الأستار نحمده سبحانه وتعالى على نعم تتولى كالأمطار ونشكره شكرا عباده الأخيار ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Аллах Раббыбыз шушы киләсе атналарына тулы иман белән үткәреп, шын мусульманнардан булып, үзе кушканнарын үтәп, үзе тыйганнардан тыелып яшәргә насыйп әйләсен. Ислам дине безне дөрес иттереп аңларга насыйп әйләсен. Исламның, Кур'ан-ы Кәримнең дөрес аңлаешны үзебезнең гамәлләребезгә, үзебезнең фикерләребезгә, үзебезнең тойгыларыбызга сеңдерергә насыйп әйләсен. Чөнки җәмәгать аслында чыннан да ислам динен ялгыш аңлый торган кешеләр күп. Алла сакласын безгә андыйлардан булырга, дөрес аңлаеш белән яшәргә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә ничек теләде, шулай яшәргә. Нәкъ бүгенге тема җәмәгать шуның белән бәйле. Бүгенге көндә, бүген 9 май, беләсез әйме, 9 май 80 ел бийек җиңү көне, 80 ел үтте. Кызганычка каршы, менә бүген дә карадым, кичә дә карадым, кайбер мусульман кешеләр, бәлки мусульман түгелдер, бәлки ул шушы мусульман исем астында башка кемдер ул фикерләрне кертергә дә мөмкин. Аллаһу а'лам, әйтәләр, шушы 9 май безнең бәйрәм түгел, ул кафирләрнең бәйрәме, мусульманнар аннан җирак булырга тиешләр дип шулай әйтәләр. Инде кайберләрен мин бөтенесе бер кеше әйтте түгел, мин аларны аргументларын җыеп куйдым да, эш аргумент. Шушы эш аргументны Алла бирсә карап алабыз. Берсе әйтә, мин аны берничә җирдән ишеткәне бар. Аслында Бөек Ватан сугыш вакытында фашистлар алар ахрил китап идилар крестоносецлар. А коммунистлар алар кафирлар иде. Шуның өчен аслында без ничек Рим белән перслар сугышкан вакытта мусульманнар бит кем өчен тавыш бирделәр, кем өчен болеть иткәннәр? Византия өчен, әйме? Ахлил китап булган өчен. Без дә аслында шул кеше әйтә инде, әйме? Без дә аслында немецлар өчен тавыш бирергә тиеш идек Аргумент. Шушындай аргументны китерә. Икенче аргумент нәрсә әйтә? Бар хадис ватанны ярату иманнан дип, ул әйтә, бу хадис зәгыйф. Аның буенча хәрәкәт итәргә ярамый. Без сезнең белән яратырга тиешбез мусульман илен, кайсысы булса да, үзебезнең ил кафирлар булса да, без аны яратмаска тиешбез дип, шундый аргумент куя. Һәм өченче аргумент әйтә, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, әгәр дә сез башкаларның бәйрәмнәрен итсәгез, сез алардан булырсыз. Ягъни шуның өчен кафирләрнең бәйрәмнәрен бәйрәм итәргә ярамый, сез дә кафирләргә әйләнәсез дип, шундыйрак аргументлар. Менә шушы аргументларга инде без карыйбыз, үзебезнең сира күзлегеннән карыйбыз, башка хадислар күзлегеннән карыйбыз иншалла. Беренчедән, ул әле тагын нәрсә әйтә? Гафу итегез, оныттым, ул тагын нәрсә әйтә? Икенче Бөек Ватан сугышында ул христианнар, немецлар, кафирлар белән, коммунистлар белән сугышканнар, а безнең бабаларыбызны көчләп алып киттеләр сугышка. Беренче аргумент безнең шундый: Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә күчкәч, беләбез, аның беренче эше нәрсә булды? Ул яһудилар белән нәрсә эшли? Килешү төзи, Килешүнең эчендә нәрсә була? Без мусульманнар, сез яһудилар, тегеләр башкалар. Ләкин безнең илебезгә, Мәдинәгә әгәр дә душман һөҗүм итсә, без сезнең белән бер рәттән кылыч күтәреп чыгабыз. Шулай идеме? Бөтенегез беләсез. Һәм нәрсә белән бетте бу? Яһудилар шушы килешүне буздылар. Һәм нәкъ душман килгән вакытта, душман килгән вакытта алар моңа
каршы чыктылар, без сезнең белән сугышмыйбыз. Хәтта инде үзләре дә каршы чыктылар, әйме? Һәм нәрсә? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям моны нәрсә әйтте? Хыянат диде. Шулаймы? Ягъни мусульман булмаган кешеләр белән килешү, үзебезнең илне саклау мәсьәләсендә булса, без аңа тугры булырга тиешбез. Беренче аргумент, әйме? Икенче, нәрсә дигән көчләп алып киттеләр. Бу җәмәгать мин шулай ук карадым. 1942 елда Уфада Абдурахман Расулов исемле безнең муфтиебез фәтва чыгара. Безнең илебез фашистлар белән сугышырга тиеш. Кемдә кем тырышып сугышса, әйме, барып сугышыгыз дип фәтва чыгара. Һәм инде мусульманнар кеш кызганмыйча инде акчаларын җибәреп фронтка карап инде, әйме, ягъни берни дә кишләү булмады. Фәтва буенча хәл ителде, әйме. Фәтва булды, муфтиның фәтвасы булды. Илегезне яклагыз, әйме. Ә монда бүгенге көндә кемдер әйтә, аларны көчләп алып киттеләр. Юк. Безнең кыямәт көнендә бу безнең бабаларыбыз әйтәләр, безнең муфтиебез әйтте, илне сакларга без бардык. Иншалла, әгәр дә иман белән киткән булсалар, алар шаһидлек мәртәбәсендә булырга мөмкиннәр. Аллаһ Тәгалә генә белә, ләкин безнең өмет шуңа бар. Чөнки алар фәтва белән киттеләр, илебезне сакладылар, әйме. Шуның өчен бу беренче аргумент көлке аргумент. Көлке. Ягъни фашистлар алар не ахлил китап, а коммунистлар алар кафирлар, әйме. Шуның өчен без теге якны аларга тиеш идек дип, әйме. Ул әлбәттә көлке аргумент. Чөнки фашистларның төп принцип нәрсә булды? Кешеләрне бетерү, кешеләрне кыллыкка әйләндерү. Әле моңа кайтырбыз. Нәкъ менә бу икенче мәсьәләсендә, әйме. Нәрсә дигән? Әйткән бәйрәмнәрне бәйрәм итәргә ярамый, әйме, кафирларның. Ә кем әйтте аны бәйрәм итәбез? Без нәрсә стөл җыябыз мәллә? Стөл җыеп, әйдә анда не, тост күтәреп утырабыз мәллә. Әйдәгез бәйрәм, юк, кардәш, юк, алай түгел. Истә тотабыз. Менә шушы фашистларның күпме кешеләрне кыруларын, әйме, авыл жандырып куюлары, әйме, бүгенге көндә йорт бомба ташлап, йортларын шартлаткан шикелле, фашистлар кешеләрне тутырып бер сарайга яндыралар иде. Билгеле әйбер, Хатын, ни башка авыллар, әйме, шул ук Освенцимлар, ниләр бу билгеле әйберләр, әйме, кешеләрне жандырганнар. Аларның ни булган, әйме, фашистларның. Без моны истә тотарга тиешбез. Моңа нинди аргумент җәмәгать? Бөтенегез беләсез шулай ук. Мәдинәгә күчкәч, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям күрә яһудиләр 10-нчы Гашура көнендә ураза тоталар. Беләсез, әйме? Сорады, ни өчен ураза тотасыз? Нәрсә җавап бирделәр? Чөнки бу көндә ди Аллаһ Тәгалә Муса алейһиссаламны безнең кавмыбыз белән Фиргаунның әсирлегеннән чыгарды. Без шуның өчен шөкер йөзеннән бу көндә ураза тотабыз дип әйттеләр. Җавап кайтардылар еврейлар. Әйме? Беләсез, тарихтан, әйме? Сираны өйрәнгән кешеләр безнең беләсез. Нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям? Без Муса алейһиссаламга тагында лайыклырак сезгә караганда. Без дә бу көнне ураза тотачакбыз. Хәзер бу вакыйганың мәгънәсе җәмәгать. Менә теге ниләр кайбер кардәшләребез бар, әйме, хадисны алалар да әйтәләр, бу хадис буенча анда фәлән чылбырда кемдер анда фәлән кешесе загыйф или анда аның ни булган фәлән шейх бу хадисны загыйф дип әйткән дип әйтәләр. Тукта, син мәгънәсен кара. Сираның, хадисләрнең, аятларның мәгънәсен кара. Ә мәгънәсе буенча нәрсә булды? Фиргаунның әсирлегеннән чыккан халык, әйме? Ул кайда булды? Куллыкта. Шулаймы? Фашистлар монда килгәндә нәрсә теләгәннәр иде? Безне кулга әйләндер. Шулаймы? Шулай булган да инде, әйме? Безне кулга әйләндергән булган. Ул менә бу халыкны Аллаһ Тәгалә куллыктан чыгарган өчен шөкер уразаны тота башлады. Тарихта, әйме, бер каядыр җырак пәйгамбәр куллыктан кутылган өчен
Пейгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллахка шүкір итеп ураза тута башлады. Мен әйтмим, әйдәгез 9 майда ураза тотабыз. Мен алай әйтмәдем. Анасын каядыр кимдер чыгар әләйме? Фарид хәзрәт 9 майда ураза тотарга чакырган дип әйтерләр. Мен алай әйтмәдем. Мен сезгә мәгънәсен күрсәтәм. Пейгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам шушы куллыктан кутылган көнне билгеләп үткән. Бәйрәм үтмәгән, әйме? Анда стали янына кешеләрне җыеп, әйдәгез, тост күтәреп сал әйтмәгән. Эшләгән, Аллаһ Тәаләгә шөкер иткән. Димәк, менә шушы безгә дә инде, әйме? Анда бәйрәм дигән вакытта инде, әйме? Дөрес мәгънәсендә бәйрәм дөрес мәгънәдә әйтергә, истә тотабыз. Без шушы вакыйганы истә тотарга тиешбез. Өченче аргумент нәрсә дигән? Ватанны ярату иманнан дигән хадис ул загыйф дип әйтә. Ярар, загыйф булсын, кардашым. Ярар, загыйф. Мин хадис галиме түгел, син дә галим түгел. Без моның турында бәхәсләшмик. Әйдә без бөтен кеше белә торган мәсьәләләрне күтәрәбез. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрат кылган вакытта Мәккәдән бурылып, Мәккәдән чыккач, әйме, бурылып нәрсә әйтә Мәккәгә? Әгәр дә синең халкың мине чыгармаса иде, мин сине калдырмас идем. Бу нәрсә димәк? Бу ватанга мәхәббәт димәк, әйме? Мәдинәгә күчкәч, хәзер Мәдинаның икенче ватан булды бит инде, әйме? Һәм Мәдинәдән берәр җиргә барса, кире кайткан вакытта нәрсә эшлидер? Беләсез, әйме? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сәфәргә киткән вакытта, Мәдинәдән берәр җиргә сәфәргә китсә, кайткан вакытта, Мәдинә күренә башлаган вакытта үзенең дөяне тагын да тизәйтеп җибәрәдер. Нигә? Әйтәләр, тизрәк кайтасы килгән. Бу нәрсә? Ватанны ярату, шулаймы? Хәзер әйтәләр, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям гасабиятны, ягъни национализмны тыйган. Моңа да карагыз, нәрсә дигән? Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям сугыш вакытында чыкканда әйткән: "Ана наби ла казиб ва ана ибну Абдул Мутталиб." Мин ди пәйгамбер, бер ни дә ялган монда юк, һәм мин Абдул Мутталибның малае. Абдул Мутталиб пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямның бабасы, беләсез, әйме? Әтисе түгел, бабасы. Мин аның малае дигәч, ул нәрсә димәк? Дигән, мин Абдул Мутталибичларның нәселеннән дип әйткән, әйме? Димәк нәрсә? Үзенең халкын, үзенең гаиләсен, үзенең нәселен яраткан, әйме? Үзенең нәселеңне ярату, үзенең бабаларыңны ярату, ул исламнандыр, җәмәгать. Ләкин хадис бар, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, андыйлар күп, хадислар андыйлар күп. Берсен генә әйтәбез, әгәр дә берәү ди кан байрагы астына чык утырса, һәм шунда әгәр дә үтерелсә, ул җаһилият үлеме белән үлсә. Кан байрагы нәрсә димәк? Кан байрагы нәсел байрагы астына. Без немецлар, әйме? Без еврейлар, без руслар, без англичаннар, без менә кемне шушындый байрак астына басты? Без шундыйлар дигән вакытта, һәм анда әгәр дә үтерелсә, ул җаһилият үлеме белән үлгән була. Димәк, менә монда, җәмәгать, нәрсә аңларга кирәк? Үзеңнең нәселеңне, үзеңнең ватаныңны, үзеңнең милләтеңне ярату бар, әйме? Ярату бар. Ә икенче яктан национализм, нацизм бар. Гасабия. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям үзе аны аңлатты. Асабият ул шундый әйбер ди, национализм ул шундый әйбер, кашан син үзеңнең милләтеңнең хаҗәтләрен башкаларга караганда үстенрәк күрәсең. Менә бу милләтчелек була. Бу милләтчелек, бу национализм, бу нацизм була. Ахырында. Башта инде әгәр дә мин татар, калганнары икенче чиракта дип әйтәбез. Юк, беренче чиратта иман, әйме, әлбәттә. Ләкин үземнең нәселемне, татарлыкны,
Кем монда кардашларыбыз бар? Узбеклар, туркменнар, таджиклар, түркләр, руслар, анда кемнәр бар? Үзенең милләтеңне ярату, ул ярый һәм кирәк. Пәйгамбер саллаллаху күрсәтте, яратадыр. Абдул-Мутталибның малайы дип әйтәдер, Мәдинаны яратадыр, Мәккәне яратадыр. Булар бөтенесе халал, буларны бөтенесен үзенең дәрәҗәдә үтәргә тиешбез без. Җәмәгать, менә бу икенче бөтен дөнья сугышы инде, Бөек Ватан сугышы. Беләбез, безне илдән генә, төрле данлылар бар, 50 миллион кешене алып китте. Менә үзегезне авылга кайтып карагыз, сырагыз үзегездән дә, безнең ниләр инде, Безнең бабалар, сезнең бәлки әтиләрдер, кемнеңдер, Анда 8 бала булган, сугыштан соң 2 калган. 8 бала булган, сугыштан соң 4 калган, Бу нәрсә турында әйтә? Ярты ил кырылды. Кемнеңдер теләге астына, Кемнеңдер анда фашистларның, Гитлерның, менә бу без үстен дигән сүздән күпме кеше кырылды, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйткән, гарәп булмаган кешедән үстен түгел, гарәп булмаган кеше гарәптән үстен түгел, ак кеше кара кешедән, негрдан үстен түгел, негр кеше ак кешедән үстен түгел. Бүтүнегез адам балалары. Һәм менә бу бүтән нине тамамлыйбыз. Аят белән Аллаһ субхана ва тааля безгә Хуҗрат сурасының 13-нче аятта әйтә: Астаизу билlah, "Наджалнакум шуубан ва кабайлан", без сезне кабила һәм милләтләр буларак бар иттек, литаарафу, сез бер-берегезне белер өчен. Инна акрамакум индаллахи атқакум, һәм сезнең арагызда Аллаһ Тәала каршында иң үстеннәре тақва кешеләр. Аят. Бу Хуҗрат сурасының 13-нче аят. Менә бүтән җирдә плакат буларак язып куярга кирәк. Бүтән дөньяда, Палестинада да язып куярга кирәк. Ниләр килеп, самолетлар анда бомбалар белән килгән вакытта укысыннар шуны, Башка җирдә, Лондонда да, Мәскәүдә да, Якутиядә да, Япониядә, бүтән җирдә язып куярга кирәк буларны. Без сезне ди, кабила бар иттек. Нигә? Бер-берегезне кысыр өчен түгел, бер-берегезне таныр өчен. Ягъни без бер-беребезне, мин таджикларны, таджиклар узбекларны, узбеклар яһудиларны, яһудилар русларны белсен өчен, аралашыр өчен, белсен өчен һәм берегез дә үстен түгел, Аллаһ Тәала каршында бары тик тақвалык белән генә үстенлек бар. Без моның турында күп мәртәбә сөйләштек. Инде ансы да ахирәттә. Ансы да мин тақва кеше, шуның өчен мин автобуска беренче киләм, керәм. Син тақва түгел, шуның өчен сиңа зарплата әзрәк, андый әйбер юк, Тақвалык ул Аллаһ каршында безнең дәрәҗә. Син бу дөньяда бай булсаң да, фәлән милләт кешесе булсаң да, тагын кемдер булсаң да, ләкин ахирәттә синең урының тақвалык белән үлчәнә. Менә бу безнең хәзер мусульманнарны, менә бу 9 майдан, җиңүдән, фашист темасыннан, җирагайта тора торган, тели торган ниндидер көчләр бар, җирагайтырга. Без менә монда утыра торган, мин карыйм, 50%-тан күбрәк кеше Совет Союз вакытында яшәгән, Безгә аны әйттеме, әйтмәдеме, без барыбер үзенекен беләбез, шулай бит? Без аны беләбез, ләкин безнең балалар, безнең аныклар моны белмиләр, Әгәр дә без моны, фашизмны һәм Аллаһ Тәаланың менә бу аятны бернинди дә өстенлек юк, караның ак кеше өстендә, акның кара өстендә, еврейның араб өстендә, англичанның ирландец өстендә, фашистның немецның рус өстендә юк өстенлек бернинди дә дип без моны аңлатмасак, менә без шушы 9 майның хакын бирмибез. Аңлатырга тиешбез. Җитте 9 май, улым, менә шундый хәл булды, кызым,
Менә шулай булды, шундый кешеләр булды, килделәр, илебезгә болай иттеләр, фәлән миллион кешене үтерделәр, жандырдылар. Менә Аллаһның аятына каршы чыккан кешеләр. Төп дәрес шушы бәйрәмнән безгә. هذا والله التوفيق الحمد لله بالصواب ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عباد الله ادعوا إلى الله وإنه سميع الدعاء.